ашамый. Сәлам достар! Мен Киемнәр кибетенә. Яңа киемнәр алайым әле. Достар, әйдәгез минем белән. Пәлтәдән башлыйм әле. Миңа алт өстәгә килешә. Менә ул пәлтә. Куртка да кирәк инде миңа. Таптым. Курткам. Хәзер күлмәк сайлык. Бик матур күлмәк табасы иде. Не шундый матур күлмәк. Хәзер баш киемнәрен эзлим. Аларны тагын аксессуар дип йөртәләр. Миңа яулык кирәк. Менә ул. Панама карыйм әле үземә. Таптым. Минем җәйге шляпам. Башлыкта кирәк. Йоннан булсын. Менә ул. Дуслар, әйдәгез аяк кием бүлегенә керик. Киез итек булмас микән? Бу киез итек бик җылы күренә. Хәзер туфли кирәк инде. Таптым. Булды. Аксессуарлардан сумка, бокша кирәк. Менә ул искиткеч. Күрегез, дуслар, сезнең ярдәмегез белән күпме кием алдым. Матур гына икән бу. Дуслар, сау булыгыз.